Һәм әлбәттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салаватлар да әйтеп яшәү безнең истебездәге бурыч. Пәйгамбәребезгә салават әйтү буенча да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадисендә әйтте: "Башка көнне әйткән салаватларыгызны диде, миңа фәрештәләр китереп җиткерә" диде. Ә инде җомга көнне әйткән салаватларыгызны мин үзем ишетермен диде. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә безнең һәрбер әйткән салаватларыбыз да, һәрбер дугаларыбыз да барып ирешә. Нинди генә дуга кылабызмы, кемне генә искә алыйк, мәрхүм-мәрхүмәләребезне дуга белән искә алабызмы, үзләребезгә яхшылык, туры юлны теләп дуга кылабызмы, Коръән укып дуга кылганда да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рухына да дуга юлласак иде. Һәм әлбәттә Пәйгамбәребезнең шәфәгатенә ирешергә дә Аллаһ Тәала насиплардан кылса иде. Бер вакыт бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм минбәргә мингәндә, минбәрнең бер баскычына менеп басканнан соң әмин диеп әйтә. Икенче баскычына менеп басканнан соң әмин диеп әйтә. Өченче баскычына менеп басканнан соң әмин диеп әйтә. Моны күргән Пәйгамбәребезнең шәкерте сорый: "Я Расулаллаһ, әй Аллаһның илчесе, ни өчен син әмин, әмин, әмин диеп әйттең?" ди. Моңа җавап итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әй шәкертем ди, мин беренче баскычка менгәндә ди, икенче баскычка менгәндә дә, өченче баскычка менгәндә дә миңа ди Җабраил фәрештә ди минем колагыма әйтте ди. Беренче баскычка менгәндә ди миңа Җабраил галейһиссәлам әйтте ди. Әгәр дә Рамазан шәриф аена ирешеп, Рамазан шәриф аеның олуг ай икәнлеген белә торып та ураза тотмаган бәндәгә Аллаһның хәсрәте булсын дип әйтте ди. Әмин, әмин диеп әйттем ди. Икенче баскычка менгәндә ди Җабраил галейһиссәлам миңа әйтте ди: әти әнисе бу дөньяда булганда, әти әнисенең хәйр фатихасын алып, аларны кадерләмәгән, хөрмәт кылмаган бәндәгә Аллаһның хәсрәте булсын дип әйтте ди. Әмин, әмин диеп әйттем ди. Өченче баскычка менгәндә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Җабраил галейһиссәлам әйтте ди, Мөхәммәд галейһиссәламның, ягъни синең пәйгамбәрлегеңне белеп тә, олуг пәйгамбәр икәнлегеңне белеп тә, сиңа салават әйтмәгән кешегә Аллаһның хәсрәте булсын дип әйтте ди. Әмин, әмин диеп әйттем ди. Әлбәттә, җәмәгать, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең без пәйгамбәрлеген кабул кылганбыз икән, һәр вакытта да аның рухына салаватлар әйтеп, дугалар юллап яшәсәк иде. Ошбу дөньяда яшәгәндә безнең ачык йөзебезне күрепме, әллә инде берәр төрле ярдәмебезне тоепмы, башка кешеләр дә кара әле бу мөселман бәндәсе нинди мәрхәмәтле икән, мөселманнар алар шундый икән диярлек булырга тиешле. Biz һәрберебез дә үзебезнең әхлагыбыз белән, үзебезнең кылган гамәлләребез белән, кылган эшләребез белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ошасак иде, ошарга тырышсак иде, газиз дин кардәшләрем. Аллаһ Раббыбыз диннән ерак булган бәндәләргә ислам диненә күнәргә, Аллаһ Раббыбызның кушкан фарыз гамәлләрен үтәп, Пәйгамбәребезнең сөннәт гамәлләрен башкарып яшәргә дә үзе җиңеллек, мөмкинлек насыйп итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.